Зейде предприятие Ишмахем учреждениялар арасында халык иҗаты фестивале башланды. Аның максаты коллективларны яңа иҗади юнәлешләргә тарту, иң яхшы төркемнәрне ачыклау, яңа эш формалары эзләү, оригиналь жанрларны популярлаштыру, һәвәскәр артистларның сәхнәдә үзләрен тоту һәм башкару осталыкларын арттыру, тәҗрибә уртаклашу, яшь талантларны барлап, аларга зур сәхнәгә чыгарга ярдәм итү. Жюри алдында беренче чыркынчыкны балалар бакчалары коллективлары алды. Фестиваль октябрь уртасында башланып китте. Шәһәрбезнең шатлык һәм тылсымлы әкият бакчалары үз осталыкларын күрсәткән иде инде. Бүген урман әкияте һәм уйма кыз балалар бакчалары сәхнә тота. Фестиваль таләпләре буенча командалар барлыгы 11 жанр буенча чыгыш ясарга тиешләр. Бу вокал, миниатюралар театры, цирк һәм эстрада сәнгате, физкультура һәм спорт күнекмәләре, нәфис сүз осталары, хореография номерлары. Артистларның чыгышы 10 баллы система буенча бәяләнә. Анда башкару осталыгы да, костюмнар да, фестивальнең шартларына туры китереп чыгыш ясауда искә алына. Фестиваль апрель аена кадәр дәвам итәчәк. Катнашучылар арасыннан жюри иң яхшы мәгарифе оешмасын, иң яхшы сәнәгать предприятиесен, иң яхшы балалар бакчасын, иң яхшы социаль учреждение, иң яхшы хезмәт күрсәтү учреждениесен сайлап алачак. Җиңүчеләр баллар саны буенча ачыкланачак.